Sizde bir jır, bizde bir jır, aytırdır tam tam. Kara karşı jırlarga, aytırdır tam tam. Birse yürekni basarga, aytırdır tam tam. Birse kungel aşarga, aytırdır tam tam. Birse kungel aşarga, aytırdır tam tam. Uzun zırlap, kışı hurlap, aytırdır tam tam. Yürüyüşler var bir tuşu, aytırdır tam tam. Sileyen kişi silesin, aytırdır tam tam. Dilleri talgaç toptar şul, aytırdır tam tam. Dilleri talgaç toptar şul, aytırdır tam tam. Şul aytırdır tam tam. Terezemle şirketki şul aytırdır tam tam. Kişni geçte sılga kalma aytırdır tam tam. Kişki saat beşteki şul aytırdır tam tam. Kişki saat beşteki şul aytırdır tam tam. Meyrenler matur bola aytırdır tam tam. Kömekleşip jırlagaş aytırdır tam tam. Rahatlanıp yol iteriz aytırdır tam tam. Aşık suğup oynagaş aytırdır tam tam. Aşık suğup oynagaş aytırdır tam tam. Aytırdır tam tam. Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Поем и учим татарский язык». Жырлап татарша үйренебіз. Сегодня мы с вами разучим татарские народные частушки. Частушки – это токмаклар, рифмованные четырехстрочные припевки, исполняемые в быстром темпе. Частушки являются произведением народной поэзии. Они бывают лирические и шутливые. Сегодня мы с вами разучим частушки под названием «Ойдыр-там-там». Они дошли до нас из Актанышского района. Ну как, вам понравились частушки? Да. А хотите изучить слова? Да. Тогда приступаем? Да. А в этом нам поможет Руслан Абый. Birinci kuplet. Sizde bir jır, bizde bir jır. Aytırdır tam-tam. Вы поете, мы поем. Ойдыр-там-там. Сізде бір жыр, бізде бір жыр. Ойдыр-там-там. Егізелі қобатлағыз. Sizde bir jır, bizde bir jır, aytırdır tam tam. Шулай. Qara qarşı jırlarga. Aytırdır tam-tam. Мы играем и поем. Ойдыр-там-там. Қора қаршы жырларға, ойдыр-там-там. Қобатлағыз. Şırlarga aytırdır tam tam. Бірсі yürekni basarga. Aytırdır tam-tam. Одна песня душу тешит, ойдыр-там-там. Бірсі юрекні басарға, ойдыр-там-там. Давайте повторим. Birisi yürekne basarga aytırdır tam tam. Молодцы. Yaxşı. Бірсі көңіл ашарға. Aytırdır tam-tam. А другая веселит, ойдыр-там-там. Бірсі көңіл ашарға. Ойдыр-там-там. Повторим. Birisi kungel aşarga aytırdır tam tam. Молодцы. Yaxşı. Үзін зурлап, кіші хурлап, aytırdır tam-tam. Yeruşeler бар бит ул шул. Aytırdır tam-tam. Сөйлеген кіші сөйлесін, aytırdır tam-tam. Тіллері талғаш тоқтар шул. Aytırdır tam-tam. Есть такие люди, которые о себе говорят хорошо, а про других плохо. Ойдыр-там-там. Итак, повторим.
Үзен зурлап, кеше хурлап, айтырдыр там-там. Йөрүчеләр бар бит ул шул, айтырдыр там-там. Сөйләгән кеше сөйләсен, айтырдыр там-там. Телләре талгач туктар шул, айтырдыр там-там. Давайте повторим. Үзен зурлап, кеше хурлап, айтырдыр там-там. Йөрүчеләр бар бит ул шул, айтырдыр там-там. Сөйләгән кеше сөйләсен, айтырдыр там-там. Телләре талгач туктар шул, айтырдыр там-там. Молодцы. Булдырдылар, яхшы. Третий куплет. Иртә дә кил, кич тә кил шул, айтырдыр там-там. Тәрәзәмне чиртә кил шул, айтырдыр там-там. Кич тигәч тә соңга калма, айтырдыр там-там. Кичке сәгать 5-тә кил шул, айтырдыр там-там. В этом куплете говорится о том, чтобы ты приходил и утром, и вечером, но не позже 5. А сейчас повторим на татарском. Иртә дә кил, кич тә кил шул, айтырдыр там-там. Тәрәзәмне чиртә кил шул, айтырдыр там-там. Кич дигәч тә соңга калма, айтырдыр там-там. Кичке сәгать 5-тә кил шул, айтырдыр там-там. Давайте повторим. Иртә дә кил, кич тә кил шул, айтырдыр там-там. Тәрәзәмне чиртә кил шул, айтырдыр там-там. Кич дигәнче соңга калма, айтырдыр там-там. Кичке сәгать 5-тә кил шул, айтырдыр там-там. Молодцы. Мәҗлесләр матур була, айтырдыр там-там. Күмәкләшеп җырлагач, айтырдыр там-там. Рәхәтләнеп ял итәбез, айтырдыр там-там. Кашык сугып уйнагач, айтырдыр там-там. Праздник весело проходит, ой, тыр-дыр-там-там. Когда вместе мы поем, ой, тыр-дыр-там-там. От души мы отдыхаем, ой, тыр-дыр-там-там. Ложку об ложку бьем, ой, тыр-дыр-там-там. Повторим на татарском. Мәҗлесләр матур була, ой, тыр-дыр-там-там. Күмәкләшеп җырлагач, ой, тыр-дыр-там-там. Рәхәтләнеп ял итәбез, айтырдыр там-там. Кашык сугып уйнагач, айтырдыр там-там. Давайте повторим. Мәҗлесләр матур була, айтырдыр там-там. Күмәкләшеп җырлагач, айтырдыр там-там. Рәхәтләнеп ял итәбез, айтырдыр там-там. Кашык сугып уйнагач, айтырдыр там-там. Молодцы, Яхшы афарин. булды. А сейчас мы с вами будем петь и танцевать. Элек бу җырга кушылып, кашыкка сугып такмак әйткәннәр. Менә шушылай. Һә сездә кашыклар бармы? Мы сейчас с вами будем петь, танцевать и играть на ложках. Сездә бер җыр, бездә бер җыр, айтырдыр там-там. Кара кашы җырларга, айтырдыр там-там. Берсе йөрәкне басарга, айтырдыр там-там. Берсе күңел ачарга, айтырдыр там-там. Берсе күңел ачарга, айтырдыр там-там. Үзен зурлап, кеше хурлап, айтырдыр там-там. Йөрүчеләр бар бит ул шул, айтырдыр там-там. Сөйләгән кеше сөйләсен, айтырдыр там-там. Телләре талгач туктар шул, айтырдыр там-там. Телләре талгач туктар шул, айтырдыр там-там.
шул, айтырдыр там-там. Тәрәзәмне ширтә кил шул, айтырдыр там-там. Кич дигәч тә соңга калма, айтырдыр там-там. Кичке сәгать 5-тә кил шул, айтырдыр там-там. Кичке сәгать 5-тә кил шул, айтырдыр там-там. Бәйрәмнәр матур була, айтырдыр там-там. Күмәкләшеп җырлагач, айтырдыр там-там. Рәхәтләнеп ял итәбез, айтырдыр там-там. Кашык сугып уйнагач, айтырдыр там-там. Кашык сугып уйнагач, айтырдыр там-там. Айтырдыр там-там. А теперь повторим. Сездә бер җыр, бездә бер җыр, айтырдыр там-там. Кара каршы җырларга, айтырдыр там-там. Берсе йөрәкне басарга, айтырдыр там-там. Берсе күңел ачарга, айтырдыр там-там. Берсе күңел ачарга, айтырдыр там-там. Үзе зурлап, кеше хурлап, айтырдыр там-там. Йөрүчеләр бар бит ул шул, айтырдыр там-там. Сөйләгән кеше сөйләсен, айтырдыр там-там. Телләре талгач туктар шул, айтырдыр там-там. Телләре талгач туктар шул, айтырдыр там-там. Иртәдә кил, кичтә кил шул, айтырдыр там-там. Тәрәзәмне ширтә кил шул, айтырдыр там-там. Кич дигәч тә соңга калма, айтырдыр там-там. Кичке сәгать 5-тә кил шул, айтырдыр там-там. Кичке сәгать 5-тә кил шул, айтырдыр там-там. Бәйрәмнәр матур була, айтырдыр там-там. Күмәкләшеп җырлагач, айтырдыр там-там. Рәхәтләнеп ял итәбез, айтырдыр там-там. Кашык сугып уйнагач, айтырдыр там-там. Кашык сугып уйнагач, айтырдыр там-там. Айтырдыр там-там. Дорогие друзья, мы сегодня с вами разучили татарскую народную песню под названием «Ойтырдыр там-там». Это очень веселая и с глубоким смыслом песня. До свидания! Сау булыгыз! Сау булыгыз!